Зәйдә яңа ел чыршысы ачу тантаналары Россия Конституциясе көненә туры килде. Бу уңайдан тантаналар Фәрдиев паркында үзәк сәхнәдә узды. Ул ничек Кыш бабай кар кызын эзләгән дигән театрлаштырылган тамаша белә башланды. Кыш бабай чанада килде. Кар кызына дәүга белдерүчеләр күп булды. Алар кар кызы, кар патша бикәсе убырлы карчык иде. От тебя лично. Яхшы якка өмет, иртәгәсе көнгә ышаныч белән без тарихта үтеп баручы 2020 елны узатабыз. Ул гади генә булмады. Без беренче тапкыр коронавирус пандемиясе белән очраштык һәм безнең табибларга сәламәтлек саклау юлы дип аталган елда халыкның сәламәтлеген ныгыту буенча планлаштырылган профилактик чаралар урынына авыр инфекция белән көрәшергә туры килде. Барлык зәйлеләр исеменнән аларга фидакарь хезмәтләре һәм сайлаган һөнәрләренә тугрылыклы булганнары өчен зур рәхмәт сүзләре җиткерәм. Чыршы ачу тантанасында Россия Федерациясендә җиңүнең 75 еллыгы һәм ТАССРның 100 еллыгына багышланган безгә тынычлык сакларга васыять ителгән үзешчән иҗат фестивале җиңүчеләре һәм призерлары бүләкләнде. Шулай ук Россия Федерациясе Конституциясе көнендә район башлыгы кулыннан 12 егет һәм кыз үзенең төп документын Россия гражданины паспортын алды. Раз, два, три, елочка, гори! Тантана ахырында иҗат коллективлары һәм башкаручыларның концерт программасы булды. 12 декабрьдә Мирный һәм Искезәй бистәләрендә дә яңа ел чыршысын ачу тантанасы үтте. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.